Наһа Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям аниш-шираи валь-бәйги фил мәсҗиди ва ан юншада фихи даллатун ау юншада фихи шигрун ва наһа ани ва наһа ани тахаллуки кабла салати яумал җумъати. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям мәчеттә нәрсә дә булса сатуны яки сатып алуны тыйды. Мәчеттә сату я инде сатып алу дигәндә монда барлык сәүдә эшләре дә керә. Син анда мәчет эчендә кардәшең белән сату алу эшен алып барасыңмы? Я инде син кәрәзле телефоннан бу эшне алып барасыңмы? WhatsApp'тан, Telegram'нан булсынмы? Ягъни болар барысы дагын сату алуга керә. Һәм пәйгамбәребез бу гамәлдән тыйды. Мәчет эчендә, мәчеттә бу гамәлдән тыйды. Икенчесе югалган әйберләр турында игълан итүне. Югалган әйберләр турында игълан итүне. Ягъни берәрегез, берәр кеше югалган әйбер тапты икән, аны кычкырып мәчет эчендә, мәчет эчендә игълан итергә ярамый. Таптың икән, берәр күренә торган урынга куй. Я инде мәчетнең анда хуҗасына, има, мәчетнең имамына кертеп бир. Ә, инде булмаса, мәчеттән чыккач игълан итергә ярый. Һәм өченчесе шигырь укуны тыйды пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шигырь уку бүгенге көндә кызганычка каршы мәчетләрдә шигырь уку гына түгел, хәтта нәшидләр җырлыйлар. Нәшидләр җырлыйлар. Мөселман нәшидләре дип атыйлар аларны. Ягъни шушы шигырьләргә музыка өстәп, шушы шигырьләрне көйләп җырлыйлар. Бу инде нәшидләргә килгәндә, бу шигырь укуга караганда да начаррак. Бу шигырь укуга караганда да начаррак. Шигырь, сәнгатьле итеп шигырь укырга ярамый мәчеттә. Ә инде бигрәк тә нәшид, нәшидләр җырларга ярамый. Нәшидләрне мәчеттә генә түгел, мәчеттән тыш та башка җирләрдә дә җырларга ярамый һәм нәшидләрне тыңларга да ярамый. Һәм шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомга көнне, җомга намазы алдыннан түгәрәкләргә җыелуны тыйды. Түгәрәкләргә җыелу, ягъни дәресләр уздыру. Җомга намазы алдыннан дәресләр уздыру. Бүгенге көндә кайбер имамнар җомга вәгазе алдыннан кешеләр җыелгач тагын бер э, тагын бер вәгаз уздыралар. Бу дөрес түгел. Бу пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килә. Бу пәйгамбәребезнең сөннәтенә, пәйгамбәребезнең хәдисенә каршы килә. Һәм инде кемдер әйтергә мөмкин. Менә бит кешеләр җыелды, алар безнең тирәдә, безнең җирлектә кешеләр башка көнне мәчеткә килмиләр, бары тик җомга көнне генә киләләр. Һәм мин шушы форсаттан кулланып инде э, дәресләр уздырам дип. Юк, бу дөрес түгел. Пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килүче гамәлдән бәрәкәт булмаячак. Бәрәкәт булмаячак. Бәлки син уйлыйсыңдыр, шушы гамәлең белән кешеләрне исламга чакырам дип. Юк, пәйгамбәребезнең сөннәтенә каршы килә торган гамәл белән бәрәкәт булмаячак. Кешеләр җыелды, бик яхшы. Җомга вәгазендә менә аларга дәгъват яса. Җомга вәгазе җитә. Шушы җомга вәгазе белән аларга исламны җиткер. Һәм инде бу пәйгамбәребезнең сөннәтенә туры киләчәк. Һәм инде шушы шушы гамәлдә иншалла бәрәкәт булачак.